2019 елның 11 августында бүтін дүния мөселманнары төп бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәмен каршы алачак. Ел сайын ул Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә билгеләп үтелә. Республика бәйрәмгә ничек әзерләнә? Эфирда таян ноктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Башта кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Үз фикерегезне сез төймәләр ашада белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе дип санала. Әлбәттә инде бу безнең бөтен татар халкы һәм мөселман халкы өчен дип әйтик инде бик зур бәйрәм. Рөстәм хәзрәт әйтеп китсәгез, тагын бер кат әлеге бәйрәмнең әһәмиятен. Әлбәттә безнең ислам динендә бу бөек бәйрәмнәрнең берсе булып тора һәм быел ул ала берсе 11 августта булачак. Инде иртәнге 4-тә гаетнең шушы вагаз өлеше башланып, иртәнге 4 сәгать 30 минутта шушы гает намазы укылуы көтелә Казан шәһәрендә. Инде авылларыбызда һәм районнарда кояш чыгуга карала. Кояш чыкканнан соң ярты сәгатьтән соң инде гает намазы укылу дөрес була. Һәм әйтергә кирәк, ул безнең халкыбызда ислам динендәге булган шушы Ибраһим пәйгамбәр белән Исмаил пәйгамбәр арасындагы булган вакыйгаларга таянса да, безнең халкыбызда бу күбрәк Аллаһ Тәгалә каршында уңышка һәм Аллаһ Тәгалә каршында яңа мәртәбәләргә, дәрәҗәләргә ирешү өчен бер шанс буларак кулланылды. Һәм безнең борынгы бабаларыбыздан алып бүгенге көнгә кадәр кеше курбан чалу аша Аллаһ Тәгалә каршында аның ризалыгын, Аллаһ Тәгалә каршында аның безгә карата рәхим шәфкатьле карашына өметләнеп эшләнә торган эш булып санала. Һәм курбан чалуның дөньяви мәгънәсе хакында да сөйләшеп итәсе иде. Сез нәрсәләр әйтәсез? Әлхәмдулиллаһ. Шушы Корбанны хәзрәт әйткәнчә инде Аллаһ ризалыгы өчен башкарабыз. Әлхәмдулиллаһ, шул вакытта гына инде кабул булачак. Инде шушы чалган корбаннарыбыз белән Аллаһ насип итсә, инде бит без шушы авыр хәлдә булган гаиләләргә, мөселман кардәшләребезгә инде булышачакбыз иншаллаһ. Инде садакалар белән дә шушы чалган корбаннарыбызның бер өлеше белән бер өлешен инде аларга тапшырачакбыз. Һәм инде әлбәттә шушы Корбан бәйрәм көндәрендә аларда инде шушы бәйрәмне күрсеннәр, белсеннәр, аларда шатлансыннар, аларда сөенсеннәр дип инде менә шушы эшләрне башкарабыз. Әлбәттә инде бу милләтебезнең мөселман уммәтенең һәм безнең милләтебезнең бәйрәме, безнең ата-бабаларыбыз инде шу гаит намазларын үткәреп килделәр, һәр вакытта да һәм курбан чалдылар үзләренең мөмкинлекләренә карап. Һәм инде әлбәттә шушы бәйрәмне матур итеп, инде шәйләр белән, кыймаклар белән, шушлай иттереп кунакларга йөришеп, бүләкләр биришеп үткәрә торган бәйрәмбездер. Яршалыда, мәсәлән, ниндидер үзенчәлекләр бармы? Һәм гомумән алганда безнең республикада әлеге бәйрәмне каршы алу дип әйтик инде үзенчәлекләре хакында нәрсәләр әйтә аласыз? Моннан бер 10 ел элек мәчетләр тирәсендә генә курбан чалына иде. Һәм инде шуннан соң без уйландык, менә шу чаллада бер урынны булдыру. Махсус курбан чалдыра торган. Һәм инде бу урынны табып, билгеләп, инде администрация белән дә сөйләшеп, әлхәмдулиллаһ, менә моннан 9 ел элек анда эшли башлаган идек. Шушы урында инде игълан биреп, шушында инде кешеләр үзләренең малларын алып киләләр, шушында тәкъдим итәләр, шушында безнең инде суючылар бар, шушында инде кирәк булса шунда бүлүчеләре бар. Бөтен нәрсә оештырылган, администрация тарафыннан ярдәмләре булды, әлхәмдулиллаһ. Һәм инде монда бөтен төр службалар эшли, иң мөһиме ветеринария эшли. Алар инде кергән һәрбер сарыкны карап тикшереп кертәләр. Һәм инде менә Чаллыда бүгенге көндә бер генә урында, махсус урында курбан чалына. Һәм инде 2000-нан 5000-га якын курбан чалына 3 көн буена эшли. Әлхәмдулиллаһ, үзенең бөтен кешеләре бар. Без инде менә махсус укулар оештырдык бу курбан чалучыларга. Аларга махсус киемнәр бирдек. Һәм инде волонтерлар шулай ук монда хезмәт кирәк. Халык күп килә, анда 7-8 мең, 10 мең якын халык шушы 3 көн эчендә кайный шушы урында. Шуңа күрә менә булары һәм инде аннан соң бездә инде бер матур гадәт, ул бәйрәм көндәрендә, гаит көндәрендә инде балаларга бәйрәм оештыру. Әлбәттә. Һәм бу бәйрәм турында тагын бер кат искә төшерик, кемгә тиешле ул? Һәм әлбәттә инде бу очракта малны чалу кагыйдәләрен аңлатып китсәгез иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ушбу гыйбадат ул ваҗиб булып санала. Кемнең малы, акчасы әгәр 20 мең булса, мисал өчен, һәм ул бурычы булмаса, аның әгәр дә ул бурычы булмаса, ул кешегә, әгәр ул йөкле булса, әгәр ул аклы булса, әгәр дә ул инде бәликтән узган булса, ул вакытта анарга ваҗиб булып санала. Ул инде ушбу сарыкны
чалу тиешле була. Ачыклык кертсәк иде, бу 20 мең буш акча булырга тиешме? Әллә инде гомуми табыш күләмендә исәпләргә Ул мөмкин? акча килгәндә, ул мисал өчен аның кайда кыйда менә бөтен бурычлар түләнгән, бөтен гаиләсе каралган, һәм инде бу 20 мең инде аның как запас булып торырга тиеш, аерым. Шул вакытта анарга ваҗиб була. Әгәр дә аның бурычы булса, ул бурычтан бурычка яшәсә, ул вакытта ул ваҗиб булмый. Әгәр дә мисал өчен бурычы булырга мөмкин, әмма ләкин аның йортында сарыклары булса, ул вакытта ул бурычка карап тормый, ул шул сарыкны чаларга, корбан чаларга, шулай анарга ваҗиб була. Әлхәмдүлилләһ, менә Чистай шәһәрендә шулай 10 елдан артык ике площадка эшли, корбан чалу площадкасы. Барлыгы 500-дән артык, 600-га якын сарык чалына инде. Шулай ук алдан әзерләнү бара. Безнең инде Чистайыбызда мисал өчен бик актив аксакаллар, яшьләр үзлеге эшләп килә. Алар инде җаваплы буларак Роспотребнадзор, ветнадзор белән администрация хөкүмәт ягыннан сөйләшеп, безнең белән килешеп, һәм шулай ук менә бит инде ул сарыкларны ярар алып килделәр, чалдык, ул ярты эше. Аның бит әле кала тиресе кала, эшке өлеше кала име, аларын да менә матур иттереп, урамда каргалар, чыпчыклар ашап йөрмәсен дип, аларын да җиргә күмү, шулай матур үтсен дип, чәйләр куеп, самоварлар куеп, каршы алып, бер бәйрәм формасында үтә, әлхәмдүлилләһ. Димәк, тәртипләре һәм кагыйдәләре шулай ук күп, буларны белергә кирәк әлбәттә һәр кешегә. Шул ук көнне, шулай безнең инде ул традициягә кергән Ураза бәйрәменнән соң, шулай Корбан бәйрәменнән соң Чистай шәһәрендә Скорятинский парк, Центральный парк, Үзәк паркында безнең Корбан гает бәйрәме үтә, балалар өчен һәм гаилә өчен бәйрәм үтә. Анда инде бик күп халык җыелар, алхамдулилlah. Анда төрле уеннар, викториналар, җырлар, Коръән уку, нашидлар, инде шулай ашау ризык киләнгән. Халыкка шулай менә ул бәйрәм, алар аны бик шатланып көтә алалар. Анда инде татарлар гына түгел, анда төрле халык. Бер гаилә булып анда ял итү, ул инде әлхәмдүлилләһ бик матур күркәм булып тора. Булат әфәнде, сездән сорап китәсе килә, шулай ук менә закат фонды нәрсә белән шөгыльләнә, һәм мохтаҗларга ничегрәк ярдәм итәсез? Диния нәзарәтебезнең закат хәйрия фонды елдагы инде Корбан гаетенә зур әһәмият бирә һәм без ел сайын Корбан гаетенә багышланган акцияләребезнең санын арттырырга тырышабыз. Быел, мәсәлән, августның 1нче яртысы тулысынча Корбан гаетенә багышланган акциялар белән тулы безнең эш көн дәвамында берничә мохтаҗ күп балалы яисә авыру балалар тәрбияләнгән гаиләләребезне шунда хәйрия ашларына чакырдык. Моннан соң барбершоп, безнеңчә әйткәндә чәч тарашханә була инде ул. Сакал дип аталган барбершоп ачылды Казан үзәгендә. Ялышмасам, моны хоккейчылар ярдәмендә ачты. Акбарсда уйнаучы мөселман кардәшләр ачты. Һәм без алар белән бергә килешенеп, бер 15ләп мөмкинчелеге чикле булган балаларыбызга, анда 6 яшьтән 42 яшькә хәтле балалар гына дип әйтеп булмый инде. Егетләргә бушлай чәч тараш, бушлай чәч алдыру акциясын оештырабыз. Халык ничек гомумән алганда активмы мохтаҗларга ярдәм итүдә? Халык дөресен әйткәндә активлаша, һәрбер гаит алдыннан халык аеруча активлаша. Һәм инде безнең фондыбызның максатларының төп максаты Корбан гаетенең максатларыннан берсе белән бик нык тәңгәл килә. Ул да булса мохтаҗларга ярдәм итү, мохтаҗларның кайфын күтәрү, аларга бәйрәм оештыру. Шуңа күрә безнең төп акциябыз ул Корбан итен мохтаҗларга тарату. Быел безнең фонд 5 тоннага якын ит таратырга ниятләп тора. Эш көн дәвамында инде без моны оештырабыз. Итне алучылар унлап төрле учрежденияләр, бу хоспис булсын, яисә төрле балалар йортлары, интернатлар һәм төрле инвалидлар берләшмәләре, һәм инде 1000-гә якын мохтаҗ кеше. Корбан итен ничек таратуга күчкәнче, әйдәгез әле сезнең белән бергәләп видео язма карап алыйк. Безнең хосписта авыр хәлдәге бер кайчан да терелми торган пациентларга ярдәм күрсәтелә. Медицина ярдәме, социаль ярдәм, психологик ярдәм һәм рухи ярдәм. Менә закияттан да представительләр килеп, безнең пациентлар белән дин турында сөйләшәләр, тормышка дөрес итеп карарга өндиләр. Кешеләр аларны бик каты көтеп торалар, чөнки хәлләре авыр булган чиракта кешеләр дингә тартыла. Менә без шулай күрәбез, дингә тартылалар.
Моның белән генә шикләнми аларның ярдәмнәре, алар безгә продуктлар алып киләләр хосписка һәм изге айларның көннәрендә корбан итләре алып киләләр. Матур күренеш һәм корбан ите ничек тарату турында без сезнең белән рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы һәм рекламага киткәнче без инде корбан чалу үзенчәлекләре турында әйткән идек. Сорыйсы килә Казанда менә таләпләр зурмы, Ильяс әфәнде? Безнең Казан шәһәребездә әгәр дә бер генә махсус урын оештырылса, анда бөтен кешеләр килеп җитә алмас иде. Шуңа күрә дә безнең мәчетләребезнең хәзрәтләре бик матур итеп үзләренең мәхәлләләрендә матур кичкенә генә 3 көнлек кенә малларны шалу өчен, малларны шушында сату өчен бик матур гына оештырып җибәрделәр. Урыннар, анда Аллага шөкер, ул урыннарда матур гына сарыклар сатыла, куйлар сатыла. Без дә инде шушы куйларны, сарыкларны шушы мәчетләргә алып килеп, бөтен кагазлары, ветеринарий кагазлары белән һәм шул вакытта сугышлар белән ярдәм итеп, бу эшне башкарырга тырышабыз. Әлбәттә, менә бер сорау гына туа инде минем. Аллага шөкер, теге күп кенә вакытта сөйләп китәбез. Менә 2004 елдан алып 2019 елга кадәр безнең сарык алучылар саны күбәйгәннән-күбәя бара. Нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз моны? Кешенең матди хәле яхшырдымы, әллә инде дингә тартылучылар күбәяме? Беренчедән, мин әйтәсем килә, безнең дини мөхитнең матур итеп вагазлап, хәзрәтләребезнең вагазлап сөйләүләре аркасында халык дингә тартыла башлады. Бөтен мәчеттә сөйләнелә. Бөтен мәчеттә безнең корбан чалу, балага исем кушу дип әйтик, монда яки йортка салып чыккач йорт корбаны чалу дип әйтикме, нәзер корбаны дип әйтикме, хәзрәтләребез һәр вакытта әйтеп торалар. Аллага шөкер, менә кемдер булса авыртып китте, аңа әйтә инде безнең хәзрәтләребез. Улым, кызым яки дустым бер корбан чалып кара әле, бәлки сәламәтләнеп җибәрәсең дип. Шул вакытта да менә хәзрәтләребезнең шушы булышлар аркасында кеше дингә тартыла. Әлбәттә, Аллаһның рәхмәте бу кешегә уңай яктан тәэсир итә. Инде кеше сәламәтләнә, кай вакытта яңадан корбан чалырга киләләр, шөкер иттереп. Бу безнең үзебезнең дини мөхитебезнең һәм Казан шәһәребезнең уңай якка, дини яктан уңай үзгәрүендә дип тә аңлатасым килә. Әйтеп китәм, тагын бер сүзне генә, күп кенә кешеләр әйтәләр инде. Менә ди хәзрәтләр бизнес ясый башлады, башкасын ясый башлады дип. Гафу итегез, менә бунда бернинди хәрәм бер юк бит. Монда бөтенесе хәләл. Кешегә бөтен уңайлыклары эшләнгән. Бөтен яктан да алар булышырга тырышалар, дугаларын укыйлар. Һәм шул вакытта бу малларны менә закат фонды әйтеп китте, малларны шушы 3/1 өлешен, шушы суйылган сарыкның 3/1 өлешен алар тараталар мохтаҗларга. Моның нинди авырлыгы бардыр халыкка? Халыкта менә шундыйрак әзрәк кенә уй фикер йөри. Әгәр дә хәзрәтләребезнең эшчәнлеге булмаса, моны ничек оештырып бетерерик без бөтен Казан шәһәрендә? Чөнки Казанда 60-тан артык мәхәллә бар. Ләкин оештырып бетерәбез һәм бик югары дәрәҗәдә оештырабыз. Һәм шул майдан сорыйсы килә Рөстәм хәзрәттән, кайда безнең быел урыннар булачак, корбан чалу урыннары рәсми рәвештә теркәлгән һәм барлык таләпләргә җавап бирүче. Казан шәһәре буенча барлыгы 18 урында бу урын билгеләнгән. Ул урыннарны билгеләү этапларын без үттек. Кайбер урыннарда әлбәттә былтыр чалынган булса, быел чалынмый. Кайбер яңа урыннар барлыкка килде һәм инде барлыгы 18 урында. Әлбәттә, кем корбан чалырга тели, үзенең йөргән мәчетенең мәхәлләсенә килеп, имам хатибына яки имам хатибының ярдәмчесеннән сорый, һәм имам хатиб яки ярдәмчесе кайсы якын мәчеттә корбан чалына икәнлеген хәбәр итә, һәм шушы 18 урыннарның берсенә барып, безнең казанлылар бөтенесе корбан чала алалар. Димәк, теләгән кешегә монда инде теләсә кайда килеп урын табырга була. Андый җирләр күп һәм эзләп йөрү проблемасы бүгенге көндә юк. Ләкин бер генә тәкъдим бар, бу фурсатны кулланып әйтәсем килә, халкыбыз соңгы көнгә калдырмасын иде. Соңгы көнгә калдырган очракта, бигрәк тә гаит көнендә әле генә киләләр, әле генә язылалар, кай язылырга, әле генә килдем ди, һәм шундый теге үзләренә дә, хезмәткәрләргә дә мәшәкать ясыйлар. Алданрак килеп, белеп, язылып, үзеңә теләгән сарыкны сайлап куерга фурсат булган урын булса, бигрәк тә шулай итсәгез хәерлерәк була. Һәм тагын бер хат искәртеп үтәбез. Безнең быел бәйрәм якшәмбе көненә туры килә. Гамил әфәнде, бу очракта менә барлык халык та катнаша аламы? Һәм ни өчен катнашса, сез барлык халык өчен үткәрелә дип саныйсыз әлеге бәйрәмне? Һәм ни өчен әлеге халык катнашмый дип исәплисез, әгәр дә ул фикердә торасыз икән? Бу бәйрәм ике эштә тора хәзер. Беренчесе дини бәйрәм. Дин дәүләттән аерылса да, икенчесе рәсми бәйрәм, барбер дәүләт бәйрәме.
Менә шуның инде бер микс вариантлары көндүз дөньяви халык өчен, гади халык өчен оештырылса бик әйбәт, тик кызганча каршы ул бик сирәк оештырыла. Әлбәттә, ул мәҗбүри әйбер түгел, чөнки мөһиме бәйрәмнең төбелеше Корбан гаетен оештыралар бик матур һәр мәхәлләдә. Мөмкин булса Корбан чалуны һәм башкаларны оештыралар. Имамнарның шул көне шул хәтле күп, шуңа күрә алар өлгереп бетә алмыйлар бу бәйрәмне урамда оештырырга, яисә шәһәр мәйданында оештырырга. Шуңа күрә менә ул эшне муниципалитетлар, дәүләт оешмалары, мәдәният министрлыгы структуралары алып эшләсә, әз булса да имамнарга ярдәм булыр. Икенчедән, аның матди чыгымнары да була, бәйрәм оештырыла икән урамда. Өченчедән, безнең бүгенге муллалар, алар психолог, дипломат, сәясәтче функциясын үтиләр. Бераз гына шурлыйлар да бу бәйрәмне ясарга, чөнки анда халык каршына чыккач, ниндер бу Корбан бәйрәменең нәрсә дип әйтим инде, гуманистик, позитив имиджын бик акрын гына ипләп кенә аңлатырга кирәк. Моның өчен бик зур тәҗрибә кирәк, бик зур хикмәт, сабырлык кирәк. Шуңа күрә бик маугып китеп һәр җирдә оештырмыйлар, бик сирәк очрый торган әйбер. Менә урамда, мәйданда гади халык өчен Корбан бәйрәмен оештыру. Һәм аның ике калыбы бар. Аз очраса да инде ул беренче калыбы мөмкин кадәр шәригатькә якын иттереп, музыкасыз, нисез оештырырга тырышалар. Мөмкин булса, әгәр дә әдәпле тәртипле аудитория булса, сыйлыйлар халыкны. Икенчесе, дөньяви мотивлар белән бераз кушыла, милли җырлар кушыла. Менә ике төрле версиясе яши. Халыкны сыйлау дигәннән төрле күренешләрдә булды. Мәсәлән, Корбан бәйрәме вакытында итле пылау өләшкәндә халык итеш-төртеш тә оештырган иде. Һәм моны интернетта да бик күп күрсәттеләр һәм әлбәттә инде сөйләделәр. Менә мондай күренешләргә ничегрәк карыйсыз сез? Ничек дип әйтим инде, бушлай мохтаҗ, ярлы яки бераз гына Корбан итен ашап карамаган кешеләр өчен аны мин уйлавымча кичкенә мәхәлләләрдә, авылларда, тыйнак яки тыгыз мәхәлләләрдә оештырырга була. Ә менә зур шәһәрдә ничек, әйтик, әрсез халык күп булган җирдә оештыру бик авыр, анда оештырмауың хәерле дип уйлыйм, чөнки чынлап та халык бик күп килсә, ул видеога ямьсез төшә. Шуңа күрә менә иң идеаль версиясе, хәзрәтләр дә әйтте, суыткыч алып зур иттереп, итне катырып яки өлгермәсә катырмыйча гына таратырга, исемлеген алып мохтаҗларга шулай таратырга. Ә болай анда 10 мең кеше халык җыеп, анда пылау пешереп, аны тарату бик авыр мәсьәлә. Дин әһелләре килешәме моның белән? Монда бер-беренә кушасым килә. Безнең Татарстан буенча 5 районда шундый ире ярым рәсми, ярым дини рәвештә бик зур аудиторияны алган бәйрәм үткәрелү көтелә. Ул көнне, ул ял көнне туры килү сәбәпле анда кешеләр килү дә көтелә. Әлбәттә, менә бу безнең үткән еллардагы булган азык-төлек белән булган тәҗрибә истә тотылып, быел андый проблемаларны булдырмаслар дип өметләнәбез. Ә инде Казан буенча шулай ук 6 урында шундый ярым рәсми һәм шулай ук дини компонентлары булган көндүзге чаралар үтәчәк. Ул чаралар башланачак, күбесе башланачак 11-дә, кайберләре 12-дә, кайберләре сәгать 1-дә. Кайсы җирләрдә була бу? Инде менә мисал өчен иң өреләре Горький исемендәге парктагы булачак чара, анысының исеме дә шушы Курбан фест, җылылык бүләге дигән үзенең исеме астында бара. Анда инде төрле чаралар була. Һәм Авиатөзелеш районында шулай ук була, Совет районында 2 урында булачак. Һәм инде Ярдәм мәчете янында да шундый чара көтелә. Инде Татарстан буенча әйткәнемчә, тагын 5 урында, 5 райцентрда, район үзәгендә шундый чаралар көтелә. Һәм әлбәттә, үткән еллардагы булган тәҗрибәләр тупланып, быел максималь рәвештә үткән еллардагы үткән хаталарны җибәрмәскә тырышуларына өмет багылыйбыз. Әлфәс хәзрәт, Чаллыда менә ниндирәк чаралар көтелә һәм сездә дә ниндирәк? Яңа гына яңгыранган сорауга да инде бераз җавап формасында әйтеп китәсем килә. Корбан гаетенә былай үзебез һәр сөйләштек, мәчетләрдә генә үткәрергә. Без моңчы мәчетләрдә үткәреп, безнең мәчетләрдә площадкалар бар үткәрергә.
500-600 бала килеп, рәхәтләнеп, мәчетләр территориясендә уйныйлар, һәм аларга төрле мавыктыргыч урыннар, викториналар, конкурслар, спорт уеннары һәм башкаларын тәкъдим итәбез һәм бик канәгать, бик матур үтәчәк. Корбан гаетендә мәшәкатьләр күбрәк, менә корбан чалу белән мәшәкать күп була бит, шуңа күрә корбан гаетендә без мәчетләр тирәсендә генә үткәрәбез. Рамазан аенда Аллаһ насыйп итсә, барыбер да шәһәргә чыгачакбыз һәм аны инде менә булган шушы кимчелекләрне, эшләмәгән эшләрне күреп, аларны бетерү өстенә эшләп, матур итеп үткәрергә тырышачакбыз. Инде бер нидер бер теге начар күренешкә карап, бу берне туктатырга ярамый. Аны үстерергә кирәк, аны ныгытырга кирәк, тагын да ярып үтәргә кирәк. Чистай районда ничегрәк һәм сездә димәк инде паркта үткәч бу мәсьәлә тынычрак узамы дип әйтик? Мин беренчедән килешәм хәзрәтләр белән. Һәм инде әйтеп үтәсем килә, безнең практик буенча элек бу бәйрәмнәр плов булсынмы, шурпа булсынмы, мороженое булсынмы, ул бушлай таратыла иде. Һәм төрле ызгыш талаш чыга иде кызганычка каршы. Һәм инде менә хәзер рәхәткә чумдык, Аллаһка шөкер. Мисал өчен Ураза бәйрәмендә 2-3 меңгә якын кеше булды. Бер пловның бер порциясын 100 сумга куйдык та, кеше кемтелек сатып ала, артыгын алмый, бернинди проблема юк безгә дә, пешерүчеләргә дә, Аллаһка шөкер. Шуның өчен киләчәктә дә ул менә бу эшне шулай дәвам итәргә, һәм инде монда тагын инде файдасы бар. Файдасы шул, ул сатучыга да әзрәк файда була, һәм инде алучысы да ул аны теге сатып алдым дип, аның кадерен белеп ашаячак. Теге унар тарелка сумка тиелер иде, забор ашаргытып, аларны карап бетер булмый анда, чөнки кеше күп. Шуның өчен проблема актуаль иде, но бүгенге көндә Аллаһка шөкер, менә мисал өчен безнең Чистайда ул яктан тәртипкә салынды, Аллаһка шөкер. Шуның өчен Корбан гаетендә дә шулай безнең шул тәртиптә булачак Алла теләсә. Һәм бу Корбан гаете алдыннан иңгиш бирелә торган сорауларга килсәк, менә халык нәрсә белән кызыксына һәм нидерәк сораулар бурчый безнең халыкны. Беренче рәттә халыкның Корбан бәясен сорыйлар инде. Иң беренче рәттә ничә сум тора Корбан диләр. Һәм халыкка бит һәр вакытта әйтеләсе килә, халыкның эше заласы килә, сатучының кыйбат сатасы килә. Әлбәттә, иң беренче менә безнең җирлектәге хәзер булган бик зур сорау, Татарстанда сарык җитеп бетми. Шуңа күрә сарыкны чит регионнардан, чит өлкәләрдән алып кайту сорауы туа. Шуның өчен без менә рәсми рәвештә шушы сарыкларыбызны башка өлкәләрдән алып кайтуны оештыра башладык. Бер сарык ничә сумга төшә уртача? Ничә сумнан алып, ничә сумга кадәр? Моннан да сарыкны әйтергә кирәк төрлечә. Нинди сарык сатасың? 5 меңнән алып 15 меңгә кадәр булырга мөмкин. Әмма менә миңа кичә шалтыраттылар Владикавказдан. Ильяс, мин Казан кешесе дип уйладым инде. Ул инде шул өлкәдән булып чыкты. Ильяс, синдә сарык ничә сум ди? Мәйтәм, шундый бәя. Бездә 25 мең ди сарык ди. Корбанга ди. Ничә мин әйтәм алай? Бездә ди махсус шулай күтәрәләр ди. Чөнки бездә ди зур тәкәле, зур булган сарык тәкә 25 мең тора ди. Мәйтәм, бездән алагызмы әйтәм? Бездә мәйтәм закат фондына күчереп яки анда хәйрия белән күчереп безгә җибәрә аласыз дигәнем. Юк, безгә ди туганнарыбыз ашатырга кирәк ди. Самара өлкәсендә яшәүче дин кардәшләребез Корбан гаетенә ничек әзерләнә икән, бу хакта видео язма карап алыйк. Әлхәмдулилlah, халык хәзерге заманда Корбан дигән әйберне барса белә. Аллаһка шөкер, бөтен юллар ачылган. Менә мәчетебездә, Аллаһка шөкер, шул җәмигъ мәчеттә, шул сату эшләрдә күләнгән шул корбанлыкны сату 400 чама белән сарыклар алына. Һәм дә инде алар барса китерелеп шунда үзебезнең забойный цехыбыз бар, Аллаһка шөкер, халыклар килеп шунда ала күрсәтә инде теләгән сарыклар, һәм дә инде чалдыра, аннары шул итләрен яисә алып китә, яисә урталы бүлеп әлешен калдыра, яисә тулсынча калдырып китәләр. Һәм дә аннары корбан чалу көннәре беткәч, без инде аларны баштан холодильникта тотып, аннары бүлеп, шул 1300 чамасы кисәккә бүлеп, шуларны барсына таратабыз, ашлар ясыйбыз, һәм дә балаларга төрле бәйрәмнәр уздырабыз шул корбан итенә, әлхәмдулилlah. Һәм дә инде балалар йортларында да яисә мәктәпләр, шундый теге интернет мәктәпләр бар. Шунда да без ярдәм итәбез аларга, Аллаһка шөкер. Балаларны яшьтән үк менә шул юлга бастырырга һәм дә күрсәтергә кирәклеген без аңлыйбыз.
Самар өлкәсендә менә шулай яшиләр. Рөстәм хәзрәт, Корбан бәйрәмен каршы алыр алдыннан иң беренче чиратта нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Кешенең әлбәттә чын күңелдән менә шушы изгелекләрне кылу аша Аллаһ Тәгаләгә якынаюын һәм Аллаһ Тәгалә белән элемтәсен барлауны булдыра алу турында кеше кайгыртса, бу дөрестән дә безнең мурад максатка ирешүбез дип саныйм мин. Амин, шулай булсын дип теләп калабыз. Быел Корбан гаете әйткәнебезчә 11 август көнне якшәмбе булачак һәм билгеле булганча сез әлеге трансляцияны турыдан-туры трансляцияны безнең телеканал ашада карый алачаксыз иртәнге 4 тулганда. Исәнлектә күрешик.